Сәлем шаяндысларым. Білем, сіз сәяхәт итергә яратасыз. Сәфәргә үзебез белән яхшы кәеф һәм елмаюны юлдаш итеп алыйк та юлга кузгалыйк. Бүген мин сезне җир шары тирәли сәяхәткә чакырам. Һәм моның өчен без сезнең белән башта космоска очачакбыз. Әгәр дә без җирне берничә мең километр биеклектән карый алсак, аның күпчелек өлешен океаннар һәм диңгезләр алып торганын күрер идек. Океаннар һәм диңгезләр үзара тотышканнар һәм барысы бергә бөтен дөнья океанын хасил итәләр. Бөтен дөнья океаны турында без әле сөйләшербез. Ә бүген мин сезгә шул иксез-чиксез су киңлегендә урнашкан коры җир мәйданнары турында сөйләячәкмен. Бу коры җир мәйданнарын материклар дип йөртәләр. Җир шарында 6 материк бар. Евразия, Африка, Төньяк Америка, Көньяк Америка, Антарктида һәм Австралия. Ә хәзер картага карагыз әле, дуслар, һәм иң зур материкны табыгыз. Әлбәттә, иң зур материк Евразия материге. Майданының зурлыгы буенча икенче материк Африка. Төньяк Америка һәм Көньяк Американы тар гына Панама муены аерып тора. Антарктида 5-нче материк, ул боз кабыгы белән капланган. Антарктида кешеләр даими яшәми торган бердән-бер материк. Анда поляр станцияләр төзелгән, галимнәр фәнни күзәтүләр алып баралар. Иң кечкенә материк ул Австралия. Австралия бөтен материкны алып торучы бердән-бер ил. Материкларның шитләре һәм зурлыгы үзгәреп тора. Аларның хәрәкәте җир кабыгының хәрәкәтләнүенә бәйле. 20нче гасырда яшәгән галим Альфред Вегенер йөзләгән миллион еллар элек Көньяк Америка, Африка, Азияның бер өлеше һәм Австралия бер зур материк тәшкил иткән дип фаразлый. Ул материк Гондвана дип аталган. Җир кабыгының ярылуы һәм урыннан күчүе нәтиҗәсендә хәзерге материклар барлыкка килгән ди. Җир шарының коры җирен борын заманнардан бирле материклардан тыш дөнья кисәкләренә дә бүлеп йөртәләр. Ә бу турыда мин сезгә киләсе очрашуларда сөйләрмен. Сау булышканчы минем сорауларыма җавап бирегез әле, дуслар. Иң зур материк? Әлбәттә, Евразия материге. Бөтен материкны алып торучы ил ничек атала? Әйе, Австралия һәм ул әле иң кечкенә материкта. Кайсы материкта кешеләр даими яшәми? Дөрес, Антарктидада. Булдырдыгыз, дусларым. Белемнең чиге юк, шуны онытмагыз. Сау булыгыз!